Мәүлид бәйрәмендә Казанның Галиев мәчетендә зур чара узды. Биредә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин мөселманнарны бәйрәм белән котлады һәм Мәүлиднең рухи әһәмияте турында тәэсирле вәгъз сөйләде. Дөнья тарихында Мәүлиддан беренче кем рәхәтсез булды? Мәүлидне кем ачуланды? Ул Иблис һәм бүген аның иярченнәр. Мәүлид ае килгәндә Мәүлиддә каршы чыгалар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям да бит Мәүлидне үткәргән. Асылтлап күрсәткән. Чөнки сахих җитәкләрендә бу хәдисләр килә. Душанбе һәм Пәнҗешәбе уразасы турында сорау бирелгәндә Пәйгамбәрбез нәрсә әйтте? Душанбе дә казадыктан, чөнки бу минем туган көнем. Башка сорау дию бит. Чөнки бу минем туган көнем. Асылтлап выделять итте. Шулай выделял, отмечал. Отметил дигән сүз чыгып. Шара барышында рухи мың берләшмәсе тарафыннан салаватлар җырланды. Казанның күп мәчетләреннән имамнар да чакырылган. Алар Камил хәзрәткә үзләре белән бүләк тә алып килгән. Бүтән әһле сүннәт вә җәмәгать мусламаннар барысына бу айга хөрмәт күрсәтәләр, чөнки бу айда пәйгамбәрбез дөньяга туган. Марсел абыйга бик зур рәхмәт чакырган өчен шундый матур мәҗлескә. Шундый бер бәйрәм гадәбә, шундый изге бәйрәм гә. Бергә булды, бердән булды. Без киттек менә. Ярослав. Спасибо, что позвали. Мы очень рады быть здесь. Будем еще лучше всегда. Каждый раз, если мы планы с вами пришлось, будем лучше. Азакта килгән кунаклар зур өстәл артына утырып, тәмле ризыклар белән сыйландылар. Биредә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин мөселманнарны бәйрәм белән котлады һәм Мәүлиднең рухи әһәмияте турында тәэсирле вәгъз сөйләде. Мәүлид бәйрәмендә Казанның Галиев мәчетендә зур чара узды. Биредә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин мөселманнарны бәйрәм белән котлады. Биредә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин мөселманнарны бәйрәм белән котлады. Мәүлид бәйрәмендә Казанның Галиев мәчетендә зур чара узды. Биредә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин мөселманнарны бәйрәм белән котлады.